Гәли ауылы урта мәктәбе 4-нче сыйныф укучысы Гимаева Азалия, Муса Җәлил кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте эсләренә, хуш исле саф чукларын. Чәчкәләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр, һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы, тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай бер үзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр: син, сеңелкәй, ни күзгәрдең, ни эшләдең? Нидән кызыл чукларың, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка: төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы. Атты дошманнарына, ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде, тик таңда яраланды кул башы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга. Егет китте, мин калдым, каным саклап чугымда. Көн дә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.